Мин тормышка ничек тә булса менә тотынырга тырышам. Siz яңадан армияга барыр идегезме? Везде хорошо, там где нас нет, диләр бит инде. Астагфирулла. Минем иң яраткан шәһәр ул вообще Уфа түгел, ә Казан. Кешегә ничек тә булса ярдәм итәсе килә. Бу дөнья фани гына ул. Бүген бар иртәгә булмаска да мөмкин. Всемогущий, всесильный түгел. Мин гади кеше. Сәлам дуслар, бу маршрутка проекты биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап үзләренең яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын, бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәчәкләр. Әйдәгез, чакырылган кунагыбыз белән якыннан танышык һәм Уфа буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрик. Исән калучы альпинизм буенча Гиннеслар рекордлар китабына кергән рекордсмен. Шулай ук спортсмен һәм зожник, сәяхәтче, блогер-миллионник, бәхетле әти һәм ир. Дөресме? Нәкъ шулай. Бүген бездә кунакта Рөстәм Нәбиев. Рөстәм, исәнмесез? Саумысыз. Без менә бик матур һәм шәп урында очрашабыз. Арт квадрат дип атала. Ни өчен бу урынны сайладыгыз? Ни өчен сайладым? Монда ничектер тыныч, күңел тынычлыгын табып була. Күп кешеләр монда барсы белән очрашып була, ничектер аралашып була. Шундый бик матур гына безнең шундый локация монда Уфада. Шәһәрнең нәкъ йөрәгендә 0 километр янында урнашкан арт квадратта көн саен тормыш кайный. Монда күргәзмә заллары, галереялар, кибетләр, остаханәләр, кафелар эшли. Шулай ук музыкаль кичәләр, спектакльләр, лекцияләр һәм чыгышлар уза. Рөстәм, бүгенге интервьюны мин трагедия турында, ниндидер үткән турында түгел, күбрәк бүгенге көн һәм сезнең бәхетле тормышыгыз турында сөйләшеп үткәрәсе килә. Шулай да инде бер дә ул көн турында сөйләшмәсәк дөрес булмас. 2015 елның 12 июле бу көнне сезнең тормышыгыз кардинал рәвештә үзгәрде. Ул көннең иң куркыныч мизгелен хәтерлисезме? Иң шундый кыен вакыт, менә казарма ишелеп төште бит инде, всё, мин плитәләр астында калдым. Бер 5 сәгать үткәч башыма бер уй керде. Хотя ул уйлар күп иде инде ул вакытта. Бәлки мин, наверное, үлеп тә китермен дип әйтәм, мине коткарып өлгермәсләр дип. Борчый башладым. Кайдадыр җылап та алдым бит инде. Һәм инде азакка табан шундый уй керде башыма. Мәйтәм, менә миңа хәзер 24 яшь. Ә мин тормышымда берәр дә өлгермәдем эшләп. Менә һәм мин үлеп китәм, минем арттан берәр дә калмый. Бу тормышта берәр дә күрмәдем дә, берәр дә эшли алмадым да. Шушы вакытта шугатлым үләсе килмәде, хотя үлү белән инде уже теге урысча әйтмәшләй смирился. Всё. Но менә шушы уй ничектер барыбер сине менә шушы тормышта һамандан ничектер җибәрмәй. Без бит инде барыбер менә бу тормыштан ничектер булса яшәргә тырышабыз. Бездән соң шундый берәндәй яхшы эшләр калдырырга, бит инде балалар калдырырга, безнең ничектер теге продолжение булсын дип менә то, что бездән соң яшишәк. Ә минем берәр дә анда юк. Һәм әйтәм, мин үләм дә, менә шуның белән минем тормыш бетә, и миннән соң бер эз дә калмый. Туганнар белән, әтием белән, Индира белән бит инде, Индира бит инде анда минем әле теге йөргән кыз кебек кенә иде бит инде. Алар белән дә хушлашу нык авыр булмагандыр теге уйдан соң. Менә Индира турында үзегез әйтеп киттегез. Индира сезнең тормышыгызда бик зур роль алып тора, бу хәтта социаль челтәрләрдән генә караганда да күренә. Сезнеңчә, ул вакытта Индира сездән киткән булса, сез менә бүгенге ниндидер тормышыгызга килер идегезме? Бу инде шундый бик тема, который теге интернет челтәрләрендә күп күтәрелә торган дип әйтәм. Чөнки күп кеше качакта яза, менә Индира булмаса син шундый булмас идең дип. Но мин инде әлбәттә аның белән теге ризалашмыйм. Чөнки бу тормышта кеше барыбер үз теләге белән нәрсәгәдер җитә. Әгәр дә аның үзендә теләге булмаса, кем генә яныңда булмасын, аңа барыбер ирешеп булмый. Бу бит ичке көч турында. Бу ичке көч турында әлбәттә, дөрес әйтәсез. Кеше юк икән, теге рушәйнде волен юк икән. Кешене невозможно заставить. Менә
Минем дә әлбәттә кырда ул теге ничектер менә поддержка булу әлбәттә теге яхшы гына булды. Чөнки ул бит барыбер минем өчен ничектә булса теге стимул булып торды. Мәхәббәт кеше, теге киләчәккә ниндидер өмет биреп, мин үземне шушы көнгә хәтлем китердем. Моны инде мин теге ничектер ашык итеп тә әйтәләм, чөнки барыбер күп әйбер үзеңнән тора. Миңа калса, әлбәттә, монда кешенең менә шул ичке көче, ниндидер характер көчлелеге, бу иң зур роль уйный. Инде янда менә Индира булуы, мәхәббәт булуы, бу тагын бер шуңа тагын бер мотивация булып тора. Син үзең өчен генә түгел инде бу очракта, ниндидер яраткан кешең өчен дә тырышасың. Утын өстисең бит, ут янсын өчен ныграк. Шуның кебек булды. Ул менә утын өстәп, менә шушы яшәү дәртен арттыручы кеше булып торды. Шуның өчен, конечно, Индирага зур итеп рәхмәт әйтәсем килә. Әлбәттә, мин шушы көнгә барып җитәр идем, но аның вакыты бәлки, может, озынрак булыр иде. Сез Мәскәүдә реабилитациядә буласыз һәм Уфага кире кайтасыз. Анда больница шикләрендә булганда бары авыр, ләкин бу башка эмоциялардыр. Ә син кире кайтасың моңа кадәр яшәгән шәһәреңә, үзең тормыш алып барган шәһәргә. Һәм нинди эмоциялар кичерәсең? Госпитальдә ятканда минем иң зур теләгем бар иде. Үземнең йортыма, үземнең яшәгән туган ягыма, үземнең аякларым белән кайтырмын дип. Ну, минем очракта инде үземнең аяклар белән кайтып булмады, но тимер аякларда булса да барыбер үзем кайтасым. Менә шундый теләгем булды. Зур, мин аңа зур көчләр бирдем, зур ничектер менә күп күңел хисләре дә шунда, бөтенесе дә шунда китте инде. Нәкъ менә аякларда кайту ни өчен шул кадәр мөһим иде? Жәлләтәсе дә килмәде, ничектер үземнең теге көчне дә күрсәтәсе килгәндер инде бәлки. Ул вакытта, конечно, ул теге зур комплекс иде булып торадыр минем өчен. Шуңа күрә үземне менә шушы инвалид коляскада ничектә булса кырыйдан күрәсе килмидер. Миңа аны менә кабул итәргә кирәк иде. Мин туган ягыма кайтканда, әлбәттә, андый теге хисләр юк иде әле ул вакытта. Ул вакытта инде әлбәттә машина йөртәчәкмен, балалар үстерәчәкмен, тауга менәчәкмен дип. Юк, андый уйлар юк. Хотя менә уйлар юк иде дип әйтәм дә мин. Менә һаман да хәтерлим, реанимациядә ятканда мин бит күп вакытлар анда яттым. Менә бер алама уйда башыма кермәде. Һәм инде качакта теге әтием китергән плеер бар иде. Колакка наушникларны киядер инде, берәмди музыканы куядыр инде, җырны. Һәм инде шушы җыр астына ниндидер менә уйлар киләләр иде. И алар барысы да гел яхшы уйлар иде. Һәм инде күз алдыма әлбәттә китерәдер менә әтием бит инде минем ул вакытта исән чагында әле газельдә йөридер, ул ритуальный услуглар белән заниматься итәдер. Мәйтәм, хәзер кайтам да, әтинең газеленә утырам да, әле ничектә ул вакытта даже белмидер инде ничек ул машинаны йөртергә. Чөнки аяклар юк бит инде, но күз алдында бар ул менә картинка тора. Мин машина йөртәм. Бу мөмкин дип. Мөмкинлек, протезда да йөрергә, мәйтәм, теге ничектер ышаныч бар иде. Мәйтәм, мин басам, ничек басканны да белмидер әле ул вакытта. Чөнки мин үз тормышымда бер кашан да күргәнем юк иде кешенең протезда йөргәндә. Таулар инде әлбәттә дә кая инде, таулар кайгысы да юк иде әле, уйлар да юк иде инде, чөнки бер кашан да таулар белән кызыксынганым да булмады. Нишен Уфада калдыгыз? Сезнең бит инде мөмкинлекләрегез бардыр. Мәскәүгә, Питерга күчергә дә һәм әле безнең Мәскәү, Питер гына булмасын, сез 24 илдә сәяхәт иттегез. Аларның берсендә дә калырга теләк булмадымы? Ну, барыбер кешенең җаны бит инде ул теге туган ягына тарта бит инде. Минем монда түгел бит. Ну, мин үзем өчен генә әйтәм. Чөнки беренчедән минем әнием бит инде монда күмелгән, әнием җирләнгән. Бүтән минем нәнәй, картәтәйләр бит инде барысы да мондалар алар. Һәм инде менә 22нче елда әтиемне бит инде җирләдем. Барыбер җан тарта инде туган җирдә торырга. Монда бүтән дусларым, бүтән туганнарым, и ничектә булса, менә пока тормыш бар, алар белән буласы килә. Чөнки бер кеше дә бу дөньяга мәңгелеккә килмәгән, һәркемнең үз вакыты бар. Бер тапкыр да соблазн булмады калырга башка илдә. Анда бит башка илне доступная среда дип тә әйтәбез. Везде хорошо, там где нас нет, диләр бит инде. Ул менә шушы бүтән условияларны үзебезнең илдә дә эшләп була. Ну, аның өчен барыбер теге тырышырга кирәк, чөнки менә бер көн белән генә ул барсы да аны булдырып булмый. Шуңа күрә мин инде барыбер ышанам, что менә безнең илебездәге бүтән шәһәрдә менә шундый доступный булыр дип ышанам.
Но менә соблазн турында әйттегез, бер вакыт булды, минем иң яраткан шәһәр ул вообще Уфа түгел, ә Казан. Вот. Ни өчен икәнен аңлата алмыйм. Һәм инде менә 21 елны без даже Казанга күченергә дип менә все уже җыендык. Фатирда снимайттык, все менә әзер 3 көн күченергә. Һәм инде белмим, нәрсәдер менә ничектер күңелдә бәлки үзгәргәндер инде. Шуңа күрә Индирага әйтәм, Индира әйтәм, минем китәсе килми, минем каласы килә. И все. Индира ризалаштымы? Индира ризалашты, чөнки аның бит инде барыбер теге бүтән туганнары тоже монда бит, әти-инәсе бит инде монда, алар бит инде тоже теге 18 яшьтә түгел диясем килә инде. Бит инде мин студент бит инде. Студент? Мин моны белмидем, кая укыйсыз? Минем инде бәләкәй чакта шундый бер зур хыялым бар иде. Табиб булырга. Минем әнием тоже табиб булган. Мин инде мәктәпне бетергәч, 11 класстан соң экзаменнар биреп, имтиханнарны биреп, медицинский университетка даже поступать та иткән идем бер вакыт. Ну, менә ничектер күңелемдә нәрсәдер охшап бетмәде инде. То ли из-за того, что менә мин үземә кирәкле теләгән факультетка үтмәгәнгә инде. Минем инде хыялым бар иде хирург булырга. Либо хирург, либо патологоанатом булырга инде. Стафирулла. Ну, патологоанатом булуның үзенең бер теге шундый фикере бар. Чөнки син үлгән кешегә теге зыян китермисең. Һаман да менә истә экзаменнарга әзерләнгәндә шушы биология китапларын, анатомия китапларын өстәлгә куеп, кухняда әле бу төне буе ашаганда да шуларны карап, теге кешенең ничек ярганнарын карап, менә ничек кызык иде инде. Магистратурага мин укырга кирдем, но мин инде әлбәттә табиб булмыйм хәзер, но барыбер шул медицина сферасында булган социаль направление буенча укыйм. Чөнки тагын да бер шундый хыялым бар. Клиника ачасы килә инде. Кешегә ничектә булса ярдәм итәсе килә. Менә шушы тормыш юлын кешеләр арасында үткәрәсе килә. Бу дөнья фани гына ул. Бүген бар, иртәгә булмаска да мөмкин. Шуңа күрә бүгенге көн ул менә ул ничектә булса, менә шундый возможность кешегә үз тормышын үзгәртергә. Бу инде безнең Тукай мәчете диләр инде. Беренче мәчет, если меня не ошибаюсь. И беренче первая соборная мечеть. Шушында йөрим мин. Индирам да шунда йөри. Еш дип әйтә алмыйм, но менә мөмкинлек булганда, һәм инде теләк булганда. Теге килдең дә киттең дигән түгел, но менә теләк белән килергә кирәк дип уйлыйм мин. Һәм инде менә шундый теләк туганда күңелемдә мин монда киләм. Уфаның беренче җәмигъ мәчете Башкортстанның төп мәчетләренең берсе. 1830 елда Россиянең төп мөселман гыйбадәтханәсе булып торган. Бүгенге көндә аны халык Тукай урамында урнашканга Тукай мәчете дип йөртә. Шушы казарма астында ятканда да Алла Тәгаләгә теге аның белән ничектер аралашып, аңа теләнеп барыбер ятым итендә теге ышанасың инде. Мин шундый кеше, барыбер рәхмәтләремне укыйм Алла Тәгаләгә, чөнки нәрсә генә булмасын безнең бу тормышта ул ниятдер, ни өчендер безгә бирелгән. Шуңа күрә барысы өчен дә рәхмәтлемен, шундый матур тормышым булган өчен дә рәхмәтлемен. Теге Алланы кыен чакта гына искә алу дөрес түгелдер ул. Минем берничә ел элек интервью алганым бар Миләүшә Зарипова, ул шулай блогер, һәм ул әйткән иде, менә аның белән трагедия булганда, ул әйтә, минем беренче эмоция, мин Аллаһ Тәгаләне гаепли идем ди. Ни өчен менә минем белән шундый хәл булган дип. Сезнең анда хисләр булмадымы? Минем анда хисләрем булмады, уйларым да булмады. Теге мин бер кашанда теге ни өчен дигән сорау биргәнем юк. Нәрсә өчен ул миңа бирелгән дип әйтәдер. Теге бер кашанда берсенә гаепләгәнем дә булмады. Хәтта теге может булгандыр да кемне гаепләргә. Чөнки бит инде шушы вакыйгалар алар кемнеңдер аркасында булган бит инде. Шуңа күрә мин инде теге шундый уйга килдем. Күпме генә гаепләмәсәм дә ул барсын теге шушы әйберне кире кайтарып булмый. Аякларны да кайтарып булмый. Теге ул фашигада үлгән дусларны да кайтарып булмый. Сезнең хәзер 2 балагыз бар. Аллаһка шөкер. Siz ninde әти? Усал әтиме, яисә теге киресенчә инде бөтен әйберне рөхсәт итә торган әтиме? Безнең бит 2 кызыбыз үсә, София белән Әминә. Софияга бүгенге көндә 6 яшь, Әминәгә 4 яшь.
Кыз бала белән барыбер теге әти кеше ул нинди генә теге жесткий гына булмасын, ул барыбер алар кырында ничектер генә йомшара, эреп төшә инде. Нәрсә генә әйтсәң дә барыбер син алар яклы булырга тырышасың. Һәм инде минем инде менә шундый философия, без бит инде менә без үскәндә барыбер ничек тә булса безнең өчен гел уйлылары, безгә ничек әйтәләр, без шулай эшләргә тиеш идек. Менә минем инде үз балаларыма карата андый уйлар юк. Мин инде ничек тә булса аларга теге урысча әйтмәшле свобода выбора бирәсе килә инде. Бәләкәйдән үк мин аларны өйрәтәсе килә, менә үз тормышларында алар теге менә үзенең сайлаган әйберләрен үзләре ответственный булсыннар өчен. Менә Индира белән сезнең социаль челтәрләрдән караганда сезнең мөнәсәбәтләрегез нәкъ төрек сериалы. Анда барысы да эмоциональ, ләкин шул вакытта ниндидер идиллия идарә итә. Тормышта шул кадәр идиллия була ала микән? Ну, минем уйлавымча, ул теге булмаган әйберне барыбер эшләп булмыйдыр ул димен. Теге кешегә ничек тә күрсәтергә тырышмасаң, ул барыбер хәзерге теге заманча кешесе ул барыбер ничек тә булса сизенә ул. Менә ничек кенә тырышмасаң, менә бездә әйбәт барысы да яхшы дип әйтмәсәң, ул барыбер күренә ул кешенең йөзендә, күзләрендә дә, аның теге бөтен әйбердә теге йөзенә чыга. Бәлки теге күп әйберне күрсәтеп тә бетермәйбездер, күп әйберне сөйләп тә бетермәйбездер, чөнки барыбер нәрсәдер булса да сер булып калырга тиеш ул. Төрле чаклар була инде ул. Но шуңа карамастан да инде кешене аңлар өчен аның белән аралашырга кирәк. Мөнәсәбәтләргә чыгып, менә бер утырып, өстәл артында теге үзеңнең уйларыңны, хисләреңне барыбер теге син әйтергә тиешсең, чөнки без бит кешенең уен укый белмибез. Шуңа күрә Ходай биргән икән безгә авыз белән тел сөйләшердәй дә возможность. Шуңа күрә аны использовать надо. Сезнең балачагызда шундый трагик рәвештә дип әйтү дөрес булырдыр инде. Әнигез сезгә 1 яшь ярым булганда үлә. Әтигез сезне шулай ук үстерми үз вакытында һәм сезне апагыз үстерә. Әтигезнең сеңлесе буладыр инде ул. Апасы. Менә андый гаиләдә үскән кешеләр улыгайгач үзләре гаилә төзергә яисә куркалар, яисә бу аларга авыр бирелә. Сезнең менә мин әйткән сүзләрегезне дә тыңлап торам. Карап та беләбез инде сезнең өчен гаилә ул төп кыйммәт. Кичкенәдән бит инде сездә әтигезгә дә ниндидер үпкәләү булгандыр. Булды, әлбәттә. Ничек кичерә алдыгыз? Менә шушы булган вакыйгалар инде минем тормышымда бәләкәйдән үк битендә булгач, мин менә шушы үземнең әти-әниемнең сөюен тоймаган кеше булып инде үстем мин. Но шуңа карамастан да инде күпме миңа бирелделәр ул сөюне, мин алдым. Теге әзме күпме мин әйтә алмыйм аны. Ансы аңлашыла, менә хәзер сез шулай ук философик яктан фикер йөртәсез. Ул бит инде теге ачу. Ну, менә ни өчен менә шулай килеп чыкты дигән гаепләүләр алар. Гаепләүләр булды инде, әлбәттә. Әтиемә дә ачулы булдым инде шушы тормыш юлларында диясем килә инде. Һәм инде дөресен генә әйтәм, без аның белән менә әтиемнең 1 ел калгач үлүенә без чын гаилә булганбыздыр бәлки. Менә 29 ел буе менә шушы хисләр белән, шушы уйлар белән мин бу тормышымда атлап бардым. Ничек кенә авыр булмаса да. Но мин инде барыбер шундый уйларга килдем, опять же инде уже зур килеш бит инде. Әнине беренче кайтарып булмый. Менә ничек кенә теләсәм дә, ничек кенә уйламасам да, нәрсә генә эшләсәм дә, әнине кайтарып булмый. Кызганычка каршы. Но минем әтием бар. Нинди генә булмасын, ул минем әти. И ни өчен аны мин ярата алам? Менә әгәр дә бүтән сәбәп тә булмасын әтине бүтәнчә яратырга, чөнки ул миңа бу тормышта гомер биргән кеше. Менә миндә шундый тормыш булганы өчен мин әтиемә зур рәхмәтлемен. Әниемә дә рәхмәтлемен. Но әниемә ул сүзләрне әйтә алмадым мин. Нәрсә генә эшләмәсен. Сәбәбе булмадымы? Менә ниндидер теге русча әйткәндә случай. Менә нәрсәдер булды һәм сез шуннан соң аңладыгыз, мин аны кичерә алам һәм мин әтиемне яратырга тиеш дип. Яисә ул менә шулай дип әкренләп бардымы? Әкренләп кенә килде инде. Ул теге сразу ул уйларга килә алмадым инде, чөнки мин бик кече идем әле ул вакытта. Ул аның белән яшәде, үзе дә бит инде шушы
хисләр белән шушы гомер итү ул үзе дә авырдыр. Мин бит белмим бит. Үкенеп, бәлки үкенеп тә яшәгәндер инде. Бәлки аның үзенең уйлары да булгандыр инде шуңа карата. Мин аны белмим. Нинди генә уйлар белән яшәгән дә белмим мин аның. Бәлки аңа да кыен булгандыр инде. Но ничек кенә кыен булмаса да кызганычка каршы кире кайтарып булмый. Это менә тот случай, когда ошибку невозможно исправить. Как бы ты ни хотел. Аннары сез бит инде аралаша башлаган идегез, ләкин 2020 елда ялгышмасам, сез тагын ничектер синең мөнәсәбәтләрегез бозылды һәм аралашмый тордыгыз. Ә менә инде соңгы елны сез әйткәндегез, аннары сез уртак тел табып. Ну, әлбәттә инде мин инде беренче адым ясадым әтимә карата, чөнки менә бер вакыт кына уйлар килде. Теге ничектер башыма уй керде дә, әйтәм, әтием тоже, әтиемнең үз вакыты бар. Аның инде көннәре кайчандыр бетәчәк. Пока шушы вакыт бар, мин әтием белән буласым килә. Аның белән аралашасы килә, аны яратасы килә. Теге иң үкенгән әйберем әтиемә исән чагында әтием сине яратам димәвем. Һәм инде менә һаман да хәтерлим, әтиемне җирләдек, зираттан кайттык. Мин инде өйдә түзәлмәдем. Шу 1 сәгать ярым вакыт үткәндер, кире киттем зиратка. Һәм инде аның кабере алдына утырып, коляскадан төштем дә шушы җиргә таянып, үксенеп җыладым. И бүтән әйтелмәгән сүзләремне исән чагында аңа биш әйттем. Но иң кыены нәрсәгә мин әйтмәсәм дә миңа җавап бирүче булмады. Менә шуның өчен генә үкенәм. Шуңа күрә бу тормышта исән чакта әйтә сүзләрне әйтеп калырга кирәк. Бәлки әтием бит минем инфаркттан үлеп китте. Бәлки йөрәге шуның өчен дә может әрнегәндер аны. Мин белмим бит аның нинди уйлар белән яшәгән. Может менә мин әйткән булсам, шу сүзләрне аңа ничектер җиңелрәк булыр иде дип теге уйлап та карыйм инде. Мин инде бик шатмын менә шушы әтиемнең азакынчы шул 1 ел гомерендә без менә шундый чын гаилә булып, ул минем балалар өчен теге карт әтәй булып бит теге аңа карата да теге ул шул хисләрне тойганы өчен теге бик шатмын. Теге менә өлгөрдем дип теге качакта үзем әйтеп куям инде. Өлгөргән әйберләр дә булды, но өлгөрмәгәннәренә инде үкенәсе генә кала инде. Соңгы ноктабыз бу Агыйдел яр буе булып чыга, яме? Бу урында ничек еш буласызмы, яратасызмы бу урында? Монда ешрак булабыз. Ну, шул җәй вакытларында күбрәк инде. Гаилә белән күбрәк монда. Мин просто тимер аякларымда шунда йөрим. Уфадагы Агыйдел елгасының яңа яр буеның озынлыгы якынча 7 километр. Аңа кадәр барып җитәр өчен Салават Юлаев һәйкәленнән аска төшәргә кирәк. Яр буе бик иркен һәм чиста. Җәяүлеләр өчен тротуарлар, велосипедчылар өчен махсус юллар каралган. Спорт бик зур роль алып тора сезнең тормышыгызда. Бу инде теге сезгә тауларга менүгездәйм, әйеме? Аннары машинаны тартып йөрисез сез кулларыгызда гына. Менә бу үз-үзеңне риск астына кую нәрсәгә кирәк сезгә? Бу ничектер үзеңне сынап караумы, кемгәдер нәрсәдер избатлаумы, яисә андый эмоцияларсыз сез яши алмыйсызмы? Аның төп сәбәбе нәрсә? Мин инде теге уйламыйм инде, шутламыйм, теге үземне ничектә теге шундый рискларга китерәм дип. Әлбәттә теге мин аны аңлыйм, что риск бар ул. Мин аны турында уйларга тырышмыйм. Я это сделал. Я смог это сделать. Менә сез бит инде булайда зур сынау үттегез, име? Исән калдыгыз чыннан да бик критик ситуациядан. Монда үзеңне әзрәк саклап яшәү кирәктер инде дип әйтерләр күбесе. Ну, күбесе шулай дип тә әйтә инде ул. Кемдер ачулана, не сиңа кирәк ул дип, бер үлемнән калдың бит инде. Шушы условияларга үзеңне тыгасың дип әйтеп куялар ошакта. Ну, нәрсәгә сөйләмим инде. Алар бит мине аңламыйлар. Бит һәрбер кешегә теге үз мөнәсәбәтеңне ни өчен син аны эшләгән барбы җиткереп бетереп булмый, чөнки барбы кеше үзенчә уйлый. Шуңа күрә мин теге аңлаган кешегә әйтәм, ну,
теге не стараюсь менә һәрбер кешегә, һәрберсенә аны җиткерергә тырыш. Менә нәрсә дип әйтәсез? Сезнең өчен бу нәрсә? Менә мондай физик нагрузкаларда, эмоциональ нагрузкаларда ниндер үз-үзеңне сынау. Минем өчен бу тормыш, яшәү. Менә ничектер инде мин менә шушы тормышны, шушы таулар аркасында ничектер менә ныграк сизәм. Чөнки һаман да шул бит хәрәкәтләнү, менә ничектә булса, ул тауларга менү, менә аны ничек чагыштырып була. Менә мин тормышка, менә шушы мин битне кулда тотам, шушы лидорупларны. Менә һәрбер минем лидоруп белән сугуым, ул менә тормышка ничектә булса, ябышып, менә цепляться итү була инде. Менә мин тормышка ничектә булса, менә тотынырга тырышам. Сез моны фәлсәфи яктан карыйсыз инде. Яктан, әлбәттә. Әйтеп торам бит, теге һәрбер кешегә аны җиткереп булмый. Но мин үзем аңлыйм ни өчен аны барган. Тагын да бит инде ул минем ничектә булса, теге икенче качестволарны ача. Гади кеше башкара алмаган эшне башкару, минемчә менә сез ниндидер күбрәк мөмкинлекләр булып та моны эшли алмыйсыз. Әмма мин моны эшли алам дип. Ну, ансы да бардыр инде. Мин бит инде теге все равно кешегә күрсәтәсе килә, менә нинди генә тормышта авырлыклар булмасын, ничек тә булса, менә яшәргә тырышырга кирәк. Үз кулың белән, үз башың белән, Аллага шөкер, башым эшли, Аллага шөкер, кулларым бар. Аяклар булмавы, ул фәнәмә кешле. Аны өчен җавап биреп булмый бит инде. Ну, аякларсыз да менә шундый матур тормыш алып бара. Булып була. Бу тормышта кешенең шиге юк. Ул менә теләсә, ул барса бөтен әйбергә дә ирешеп була. Әмма хәзер теләгән, ләкин башкара алмаган берәр эшегез бармы, хыялыгыз? Бәлки бардыр да инде. Хәзер аны ничек кенә әйтеп бетерәсең инде. Бар инде, мин бит инде барыбер теге урысча әйтмәшләр, всемогущий, всесильный түгел. Мин гади кеше, шундый. Юк, менә үзегез бик теләгән әйбер, ләкин менә ниндидер сәбәпләр буенча аны башкара алмаган бер шундый конкрет хыялыгыз. Менә малайга җитеп булмаса. Алла бирсә, булыр. Шуңа күрә булганына шөкер итеп, булганына рәхмәтле итеп, бу тормышта яшәйм. Вакытны кире кайтарып булса, сез яңадан армияга барыр идегезме? Бу инде такой шундый теге нык тирән философский вопрос на самом деле. Миңа күп сораганнар да бар, менә Рөстәм, әгәр дә шундый возможность булса, үз тормышыгызны менә кире кайтарып үзгәртергезме дисәләр, мин гел җавап бирәм, юк дип. Ни өчен? Теге, опять же, теге һәрбер әйбернең смыслы булырга тиеш бит. Нәрсә өчен аны үзгәртәсем килә? Бүгенге тормышта мин барысы белән дә канәгатьмен. Бүгенге көндә нинди генә минем медальләр яулаган теге гүрләр булмасын, но иң беренче урында минем менә шундый зур достижением булып тора ул минем гаиләм. Сез бит беләсез, минем үземнең менә шундый чын гаилә, әти-әни белән булган гаиләм булмады. Шуңа күрә менә мин гаилә белән шундый мөнәсәбәтләрдә дә инде, чөнки минем шундый гаиләм булмады. И менә мин шушы булган бәләкәй чактагы хыялларымны хәзер менә ашырырга тырышам. И шушы сөюне, шушы яратуны үз гаиләмдә тоясым килә. Без бүген нәрсә бүләк итәбез? Мин әле коробкамда да япмадым, чөнки биредә әле бүләк юк. Без аны хәзер салачакбыз. Нәрсә булачак ул? Мин инде теге күп итеп, зак итеп уйладым, нәрсә әйтәм калдырып була. И бүләк итеп була. И мин уйладым да, и шундый уйга килдем. Бүләк итәргә кирәк шундый әйбер, который менә гел минем белән булган. Гел минем белән йөргән. И ул инде теге бик гади генә әйбер, но минем өчен кадерле. Чөнки ул әйбер минем белән бөтен тауларда булган. Койдагын нинди генә дөньялар күрмәгән, анда минем теге энергетикада салынган, анда минем ничектер менә бөтен көчем минем шунда. Чөнки ул минем белән гел бергә булды. Һәм инде ул менә шундый бер брелок, мин аны даже үземнең гел сумкада йөртәм. Миңа нык кадерле әйбер ул. Рөстәм шуннан таны үзе белән әйтә. Менә ул шундый әйбер, ул инде альпинизм белән связанный. Менә шундый ледоруб и веревка инде. И менә дөресен әйтәм, бөтен тауда да булды ул.
Мин деген атада булмадым, алар менен гел бирге булды. Һәм менә мин аны сниму. И теләйм инде, чтобы шушы әйбер, миңа кадерле булган әйбер, кирәкле кешегә эләксен. Бәхет, көч, мотивация биреп торсын. Вот, менә шунда сала. Без әлеге бүләкне качырабыз. Менә өстән күренеп тора Слават Юлаев һәйкәле. Безнең менә монда каршыбызда беседка бар. Һәм кырыйдан урындыклар бара, һәм менә шул урындыкларда без аны качырачакбыз. Узган тапшыруда кунагыбыз качырган бүләкне Уфадан Данил тапты. Ул Айдар Галимовның концертына 2 чакыру билет иясе булды. Без инде Уфа буйлап сәяхәтебезне тәмамлыйбыз. Бүген күп кенә матур урыннарда булдык. Күп кенә кызыклы темаларга сөйләштек. Бик зур рәхмәт сезгә. Безне менә шулай итеп үзегезнең шәһәрегездә каршы алганыгыз өчен. Өзегезгә зур рәхмәт, чөнки барыбер сез бит инде мине бәлки икенче яктан тамашачыга күрсәтәсездер. Минем өчен ул бик кадерле. Шуңа күрә бик шат булдым сезнең белән шундый мөнәсәбәттә булуыма. Зур рәхмәт. Без сезнең белән дә хушлашабыз, сез комментарийларга языгыз, кемне күрергә телисез тагын безнең тапшыруда.